Так, salom jamoat, boshqurtlar, totarlar, Boshqirdiston ham Totariston. Mana buni bilib qo'ying'iz. Men uning bilan hali so'rashganim yo'q bu kishi bilan. Mana bunday fake degan narsalarga men sizga aytam, ishonmag'iz. Biz durust yo'ldamiz. Biz mustaqil yo'lindamiz. Boshqirt bilan Totarni mustaqillik yo'lindamiz. Bu qutaq boshlarga ishonmag'iz. Mana bu mening gruppa, mana bu. Keragiz mana bunda. Mana bu gruppa meni. Давайте, жийлыгыз мында, сөйләшербез, языгыз менә. Так, дальше что тут? И mana bunda narsaga aytadi, типа какой-то, блядь, виртуальная мобилизация или кого забирали из села Тимясово. Забирали, не забирали. Руслан Габбасов дөрес сөйлей. Мен дә бит инде көндә шуны далбит итәм. Ә мононы факт чекинг, блядь, по-башкирски дигәнне ташшагасты манкуртлар эшләгән, или урыслар эшләгән, или хабирчикны, блядь, нахуй малайлар эшләгән. Как говорится, рабы. Малайлар инде рабы по-узбекски. Егетләре түгел, а рабы. Куллары. Шулай әйттереп, мондай хуйтага ышанмагыз нахуй. Без ничек бар, шулай бар. Без дөресен әйтәбез. Ишеткәнне әйтәбез без. Без әллә кайдан нахуй не вытумываем. Без, блядь, Башкортстан эчендә түгелбез. Шуның өчен нахуй мэр Сибай киткән икән нахуй. Потому что нахуй вот ул, теге көнне дә мен уже әйттем кайдадыр стримымда. Вот ул мужик киткән икән. Значит, аңлаган, что егетләр, яшь егетләр үлә. Лучше бу бер үзе бара, зато канча халыкны белән коткарды бу. Моны шул яктан карагыз. Алама бу. Әйбәт кеше түгел. Но манкурт. Но моны бу ягыннан сез карагыз, что Азамат Юлдашбаев эшләгән дөрес. Үзе китте, кешеләрне саклап калды. Үзене эш куелган икән мэр булып. Мэр булып нәрсәкәй хаким булып куелган икән Сибайга. Мана у күтенә җавап бирде. Үзбәкләр әйткән кебек, күтенә җавап бирде. Мужик икән. Моны куллыйбыз. Монда нәрсә кем китә, кая китә, Тимясово уже увезли почти. Булуы мөмкин. 40 кешеме, 400 кешеме булуы мөмкин. Монарга не это хуйня это, вся эта хуйня. Моны язган кеше вообще кутак санага. Касаясь увеличения ВСРФ, да, мера поддержки для желающих подписать. Да, само собой, БУ усиливается, пизды дают и так далее, заставляют. Проблема туголь. Это все есть, и пиздеть не надо. И на агентам на территории, блядь, нахуй. Хоть, блядь, кем нахуй нас признавайте, нахуй. Без куттагымызы куйып куйган кешеләрдән без. Без кутакны куйып, мына шул эшкә тотынганбыз. Бу әллә качаннан бирле бит инде что-то алып бара. Ә мин үзем мына мобилизация дип башлаган кешемен. Так что без Башкортстан белән Татарстан мустақил булуына тырышабыз. Мына шундый хәл. Давайте, алга Башкортстан, алга Татарстан. Бу куттак башларга ышанмагыз нахуй. Манкуртлар кылган моны. Или урыс пәтәкләре, и Хабировлар. Мына шулар кылган моны. Шул Хабирчикларны итләре. Давайте, исән сау, алга, только алга. Сугышка бармагыз.